Әссәламү галәйкүм вә рахматуллахи вә баракатуху. Бүген яңа хәреф алабыз. Ул хәрефнең исеме та. Бу хәреф каты укылачак. Һәм инде без әйттек, әлиф хәрефе безнең менә шулай язылса, юлның өске өлешендә генә фәкать. Та хәрефе дә әлиф хәрефе сыман юлның өске өлешендә генә язылачак. Һәм инде менә шулай кул белән дә киләчәк ул. Бу кулы берәр хәрефкә тоташып килер өчен. Әгәр дә фәтха белән килсә, ул та дип укыла. Кәсра белән килсә, ты, дамма белән килсә, у хәрефен өстибез. Ту. Язып куйык. Та. Ты. Ту. Китапны ачып карыйк. Безнең 11 биттә булырга тиеш ул. Ну, та хәрефен ничек э, ятлап була? Ничек истә калдырырга була? Бу та хәрефе топор. Топорга ошаган. Балтага, әйме? Урысча топор. Менә балта сабы. Менә ул полный балтага ошап тора. Шуңа Т топор. Менә шулай истә калдырсагыз да була. Та, ты, ту. Таль. Тай. Шато. Бато. Като. Әйе, та хәрефен шулай бәрдереп укыйбыз, чөнки ул тибрәндереп бу хәреф безнең калькалә хәрефенә керә. Шуңа инде әлегә менә шулай укып торабыз. Като. Фәкато. Вә та вә та н вә тан та та лә та лә б та лә б. Менә бә хәрефе дә безнең калькалә хәрефе. Ул хәреф сукун белән килсә, без аны тибрәндерәбез. Таләбе та ра тара ф тараф ту ту һә хәрефе килде безнең һә сукун белән һәм без әйттек һә хәрефе сукун белән килсә чутик кенә һава бирәбез ту ру ты тыф лю тыфлю ма Мә то, мә то, ру, мә то ру. Мә то, мә то, лә, мә то лә, б, мә то лә б. Мә то лә б. Мә Мәс, син йомшак. Шуңа аны йомшак укыйбыз. Без син хәрефен язганда нечкә хәреф дип язган идек. Мәс, ка, мәс, ка, то, мәс, ка, то. Мәу, ты, мәу, ты, н, мәу, тын. Мә. Мәр. Мәр. Б хәрефе кәсра белән килсә, би. Мәрби, мәрби. Яңа хәреф та. Мәрби та. Менә безнең бу хәрефтә сад хәрефе килде. Син түгел, син хәрефен нечкә укыган идек. Сад хәрефен каты укыйбыз. Ис дип укымыйбыз, юс. Юс та бә, юс та бә ра. Юс та бә ра. Я. Яс. Сат хәрефе каты. Яс дисәк, хата була. Яс. Та. Яс та. Би. Яс та. Би. Рама, Рима, Рума. Ру. Яс та би ру. И. Ис. Менә бу сүздә син хәрефе йомшак. Менә бу сат хәрефе түгел. Димәк, ис дип укыйбыз. Истә, истәү. Вау хәрефен без ничек истә калдырдык? Менә өстенә әзрәк каплап торсаң, у хәрефенә ошап тора ул, әйме? Истәү, та, истәү, та, нә, истәү, та, нә. Я. Яс. Син хәрефе йомшак. Ястәү. Ястәү ты. Ну. Ястәү ты ну. Ну, шуның белән дәрес тәмам. Өйгә эш. Язып чыгарга кирәк һәрбер сүзне өч тапкыр язган саен истә кала. Э, чөнки язган вакытта безнең баш миенең бөтенләй икенче җирләре эшли уже. Истә калдыра торган туп-туры язган вакытта туп-туры э, истә кала менә бу сүзләр, менә бу хәрефләр инде. Урыс халкының әйтеме дә бар бит. Что написано пером, не вырубить и топором дип. Шуңа инде язырга, язырга һәм язырга. Шуның белән дәрес тәмам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.